Хөрмәтле тыңлаучыларым, мин сездән бик күп сораулар алам. Сез Ульяновскидан Казанга күчеп килгән хәзрәт, эшкерүче Рәшит хәзрәт белән очраштыруны үтенеп яздыгыз. Ассаламу алейкум. Сез күптәннәнме эшкерә башладыгыз? Ул Аллаһы Тәгаләдән бирелгән бер сәләтме, әллә эшкерергә өйрәнергә буламы? Беренче эшкөрүне өйрәнергә кирәк. Аның шартлары булырга тиеш. Беренче кеше как минимум араб телен белергә тиеш. Аннан соң акыйданың дөрес булырга тиеш. Аннан соң Куран аятларга кирәк. Хотя бы бер 5 җүз. Икенчесе аның үзеннән куәте булырга тиеш. Сила духа. Мәсәлән, потому что ни өчен ул куәт аның булырга тиеш? Потому что джиннар, әгәр кеше үзгә кешене эшкертсә, джиннар анарга могут зыян китерергә. Поэтому кешенең сила духа должна, чтобы противостоять этому джиннарга. Эшкергә мин тотындым. Сириядә укып бетергәч, мин анда укыдым 6 ел. Ульянга кайткач, да, и сразу это в 2010 году как раз он бер ел инде мин кешеләрне эшкерәмен. Но последние 2 года инде постоянно, как вот Инстаграм канал мен ачтым. И көн сайын минем яныма инде кешеләр киләләр. ويقذفون من كل جانب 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 دحورا ولهم عذاب واصب دحورا ولهم عذاب واصب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم زقوم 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 أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم زقوم زقوم زقوم. Әйтегез әле, бу замана ширемесен кешеләр табибка түгел, эшкерүчеләргә мөрәҗәгать итәләр. Менә минем каналга да язалар. Эшкерүчеләр белән очраштыр дип. Чын эшкерүчене ничек аерыргасың? Әгәр кеше касталанса, иң беренче табибларга барсын, дәвалансын тигәндә. Потому что табиблар анарын карыйлар. Әгәр мәсәлән анализлары бик әйбәт булса, әйтәләр син космонавт шикелле космоска бара, можно себе җибәрергә дә. Ну, кешене мәсәлән даиф чакта, мәсәлән, төнне начар йоклый, аның мәсәлән күкрәге коса, табиблар берендә анарга әйтә алмыйлар. Шул вакытта аны эшкерергә кирәк. Потому что медицину мы не отрицаем ни в коем случае. Даже мәсәлән качан кеше вот психологически, морально он как бы ослаб, вот после того, как анарга джин тидеме или мәсәлән анарга сихр ясаганы, он психологически, морально ослаб, нужно все равно витамины принимать, там, определенные лекарства, чтобы восстановить здоровье человека. Кайдан белергәсең менә кешедә ширләгәнме, әллә җен кергәнме? Ничек белергә кирәк? Мәсәлән, бездә бар 5 нәрсә әйбер. Күз тию, кимчелек, аннан соң бозым, шаукын и ашык, влюбленный джин инде ашык. Вот бу 5 төрле нәрсәләрнең үз галәмәтләре бар. Иң беренче, мәсәлән, если күз тигән, аның күкрәге кыса, тын анарга җитми, аркалары авырта, башлары авырта, мәсәлән, зиһеннәре даифлана, төнне начар йоклый или постоянно уяна, мәсәлән, кешегә бозым ясаганнар, да, там анда төрле бозымнар бар. Есть вот на развод, приворот, потом на кладбище, на смерть, потом чтобы дела не шли, то есть разные виды колдовства. Иногда сыпят, брызгают, и нужно смотреть, что у человека болит. Мәсәлән, агар кешенең аяклары авыртса, видимо, он уступил. Да? Если же у всех членов семьи ноги болят, видимо, где-то просыпали, и алар, как бы прошлись по этому колдовству. Вот так. Иногда бывает то, что если человеку порчу сделали, одному человеку, да, то могут страдать все члены семьи. Все члены. Аларны эшкерәсен, аларның берендә галәмәтләре юк. Алар, мәсәлән, күренеп берендә эшкәргән вакытта, да. Шул вакытта, то есть нужно поэтому читать тому, кому сделали порчу, тот, кто болеет. Это вот признаки порчи. Некоторые из признаков порчи. Иногда признаки сглазы, порчи, коса, не зависит, они пересекаются между собой. А если гашик булса,
это гашик. Менә сез влюбленный джин дидегез, Да, кызык гашик. булып китте. Әллә җиннәр дә гашык була беләме? Гашик да булалар да, Менә маслен. күрсәтеп алыйк әле менә влюбленный джин дигән бер видеоны. إن الله سيبطل إن الله سيبطل إن الله سيبطل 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 إن الله سيبطل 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 Выходи из нее. Выходи. Нет, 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 нет. Почему? Тебе нельзя в ней сидеть. О, Выходи из нее. Сейчас. Она не твоя. Ху-ху-ху. Ты хочешь сгореть? Ничего, Ты сейчас будешь гореть. ничего подобного. Нет. Ай, не Вы- знаете вы ничего, не знаю. Ты кому служишь, сатане? М? Ты зачем в нее зашел? Ты любишь ее? Хо-хо-хо-хо. Выходи из нее. Ты знаешь, для чего тебя Аллах создал? Ох. Вама халактуль инса Ну, валь ну, джинни ну, ля ну, нет, лиябудун. нет, не надо. Поистине не я надо. создал джиннов и людей. Бірінші кіші кияуға не может, ну, Кияуға шыға алмайды. да. Или, маслен, взаимоотношения не могут построить. Или забеременеть не могут балаларға, ну, табамылар, да. Или, маслен, мужское бессилие. Или отторжение ко второй половинке. Неприязнь, агрессия. Это может быть признаки влюбленного джина. То есть, ну, кішіне барбір шкірге керек, білерге керек. Потому что это могут и на порчу сделать, и приворот может быть, и отворот может быть. Это признаки поэтому могут пересекаться. Ә менә эшкерергә бары тик иратларга гына мөрәҗәгать итәргә дигән сүз ишеттем. Ни өчен шулай? Хатын-кызлар да эшкерә бит. Хатын-кызлар да эшкерәләр. Ну, маслен, кичкенә балаларны хатын-кызлар эшкертсеннәр. Мин, маслен, үз китапны утып бастырттым. И анда общая рукья атала. Аятлар күстөйдән, аятлар бызымнан, аятлар шифа өчен. Кеше ул аятларны рәнсен, үз балаларны эшкертсен, үзене эшкертсен, хатынага укытсын да, үз туганнарга укытсын, рәнсен. Кеше эшкерә ала. Но когда Эшкерү менә җинне чыгару дигән мәгънәдә. ну, Җинне чыгара ала иратлар дип. нет, не обязательно так. Маселен, кешегә күз тия, ул төнне начар икән. Вот не обязательно анарга джин кергән. Или зависть, человек поражен, не обязательно анарга джин керә. Да? Поэтому, әгәр маселен кешегә джин керсә, төрле кешеләр була. Кемдер куркына. Маселен, әгәр кеше куркынса, анарга үзенә дә джин керәчәк. Поэтому не все могут это делать. Әгәр кыз хатыннар эшкерәләр, балаларны эшкертсеннәр, үзләрен эшкертсеннәр. Безгә име шуның хәтле 100 килограммлы иратлар килә, сез аларны эшкерәсез, алар транска китеп сезнең белән сугыша башламыйлармы? Хәтта дин кешеләре дә сезгә бик еш килә диләр. Ну, 50% именно динный кешеләр киләләр тоже. И мусульманнар да, то есть христианнар, иудейлар да тоже киләләр минем яныма. Потому что Аллах Коран Каримда әйтә: «Ва-шифау лима фи ва нуназзилу минал Кур'ани ма хува шифа». И без Куранны индердек, анарда шифа бар кешеләргә. Да? Поэтому, если человек такой сильный, точный, да, он может наброситься. واصنع الفلك بأعيننا واصنع الفلك بأعيننا وحينا ولا تخاف. Ты что в него зашел? Не рычи. Ты что в него зашел? Не знаю. Кто тебя посадил? Не знаю. Ты кто, мусульманин? Христианин? Иудей? Ага, значит, ты будешь мои, это другие читать. Не кричи. Не кричи. Успокойся, блядь, я ты пробил. Не кричи, пробьешь. Давай, выходи, видео, ты говоришь. Скажи, покайся перед Всевышним, тебя знаешь, что Аллах Знаю, знаю. Джины, они же мстят. Вот маслен кеше одного джина выгнал, да? У тебя враг номер 1. Двоих джинов выиграл, и у тебя уже 2 врага. А ты, есть кешега укусан, есть
адусинең була. Демәк, сезнең дошманнарыгыз күп инде, Да. җеннәр арасында. Ну, наверное, дошманнарым күп хәлдә. Алар сезгә килмиләрме, сөйләшмиләрме? Ну, иногда зыян китерәләр. Мәсәлән, эшкергән вакытта, мәсәлән, минем үземнең башым бик нык авырта башлый. То есть это получается внешнее воздействие иногда бывает джина. Иногда баллар, мәсәлән, касталаналар. Ну, такое бывает, да. Поэтому үз семьяга тоже, гаиләгә тоже укырга кирәк, эшкергә еш сайын. Нинди ризыклар алып киләләр эшкәргә? Ну, мин как бы советую дүрт нәрсәгә мин эшкерәмен. Беренче суга, аннан оливковый майга, зәйтүнгә, аннан хөрмә и балга. Чөнки аның турында хадисләрдә, аятларда аның турында зикр килә безгә дә. Кемдер иземгә эшкәрә тоже ярый, мәсәлән, кемдер тозга эшкәрә, мәсәлән, мин тозга эшкәрәм, но аның үз куәте булырга, аның үзеннән куәт бар. Мәсәлән, кеше тозлы су белән гысыл кыенса, да, аның бик файдалы була. Или, мәсәлән, тозлы су эчсә, тоже бик файдалы кешегә була. Это я имею в виду в борьбе против сглаза, зависти, бик файдалы була. Или вообще тозлы су белән ине сиптиреп чыгаралар, мәсәлән, по углам, да? Стены, багеты, плинтуса тоже бик файдалы була, да? То есть джинны же могут жить среди нас, то есть могут вред причинять. Кто-то вот слышит, там на кухне что-то там шумит или бегают, прыгают. Пару раз можно побрызгать, начать эшкергән су белән, тозлы су белән, и айбер бетә. Поэтому Үз-үзеңне эшкәргә ярыймы? обязательно. Не то, что ярый, а обязательно. Нинди дугалар укырга? Ну, как минимум, Фатиха, Аятель Курси, Амна, Расул, Кульху Аллах, Фаляк, Нас, Зикрлар, Бисмилlah, Иллади, Ла Ядурра, Маис, Миншайн, Фил арди, Валя, Фис Сама, и Вахосна, Лим, Оузуна, Саби, Калимати, Лахи, Тамати, Мин Шари, Махалак, и анда үзгәдәләр. И самое важное, Ла Илаха Илляллах, Вахдаху ла шарика лах, Лахул мульку, Лахул хамду, Ва хуа ала кулли шайин кадир, есть тапкар иртабли, есть тапкар кичкырам. Так, шушы дугаларны укырам. إن الله سيبطل إن الله سيبطل فاخرج منه فإنك رجيم فاخرج منه فإنك رجيم فاخرج منه فإنك رجيم فاخرج منه فإنك رجيم рука холодная فاخرج منه فإنك رجيم فاخرج منه فإنك رجيم فاخرج منه فإنك رجيم فاخرج منه فإنك رجيم فاخرج منه فاخرج Насуха, туба иля Аллахи таубатан насуха, туба иля Аллахи таубатан насуха, выходи из ноги, выходи из левой ноги, выходи из левой ноги, туба иля Аллахи таубатан насуха, туба иля Аллахи таубатан насуха, туба иля Аллахи таубатан насуха, слям, инна дина инда Аллахи l'Ислам, инна дина инда Аллахи l'Ислам, ваухайна иля Муса налка асака. Ничек үз-үзеңне сакларга? Бөтен авырулардан, күз тиюләрдән, Ну, җиннәрдән. и беренче то есть у нас ведь зависть откуда берется. То есть кеше мактанып йөри, ему завидовать начинают. Поэтому мактанырга кирәк. О своих планах сөйләмәскә инде, беренче. Так, планы не нужно рассказывать. Файда азамта фатаваккал аля Аллах. Әгәр синең ниятең нинди берне эшләргә булса, Аллах Кур'ан Кәримдә әйтә дә, синең ниятең булса, эшлә. Кешеләргә сөйләмә кирәкме? Кирәкме? Күз тие. Күз тияргә может. Шунарга күрә күз тияргә может. Эшләдең, ясадың, күрсәт. Все. Или даже вот человек живет в престижном районе, да? Бәле киемнәр кия, да? Бәле машинада йөри. А если он в таком скромном районе живет, да, где люди со средним достатком, зачем выпендриваться? Кешеләр бит сиңа карыйлар, кешегә сиңа бит аларның күзе тия. Киенергә ярыймы матур иттереп? Матур иттереп киенергә ярый. Это нужно красоту Аллаха, то есть те возможности, которые тебе Аллах покажи, но для каждого места есть своя одежда. Да, узорный бар. Вот так. Потому что, если там общество определенное, то есть определи соответственно, одень соответственно. Если ты идешь в другое общество, одень соответственно. Шулай дуалар укып чыгып китергә идән саклый ди. Ну, не только, кірген шақта тоже дұғалар бисмилля айтып кірге керек. Чыққанда таваккалту аля Аллах. Мәсәлән, старыга качан тұрабыз бисмилля айтып ашарға керек. Тамларға тоже альхамдулилля иллади ат'амана. Иклар алынады, мәсәлән, дұғалар обязательно укырга керек. Как минимум Аятель Курси, чөнки Аллах Субхану ва Тааля шул кешегә фарашны җибәрә, шул аны сакларга. Так, поэтому дұғалар нужно укырга обязательно.
Бадыравка чыкканда, кергенде, это обязательно кийимни алыштырган вакытта, как минимум бисмилля әйтеп әйтергә кирәк. Сораулар килсә, айрым бер тапшыру эшләп, тыңлаучыларыбыздан килгән сорауларга җавап бирә алыр идегезме? Иншалла. Рәхмәт сезгә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.